Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nişik hazır İhlas mahallesinin hali sizden nişe tevlük tuttular, ne sebeple yaptılar, hem kileşek nişik kurune. Allah rahmeti bilen 7 gün oturup çıktım. 5 gün oturuşu bir buldu. 6 gün verdiler bir kişiye, 5 kişiye verdiler 7 sutka. Bir kişi hali kaldı irtega inşallah 8 sutka verdiler. Alulары şul buldu. Eğer de mena kelgende, men ol günne kelgen edim saat 8 tulkandarak. 8'ler tiresinde men basıp turaydım bukvalno bir 20 metr mından 30 metr mından bu yakta. Burulup qarasam, mından militsionerlar көтерәләр. Аларга еріп кірдім мен 10-нчы кеше булып, наверное, кірдімдәген сразу тезген аягымны салып алар каршына чыктым да, мен аларга мөрәҗәгать итеп, әйтәм, чыгыгыз, коверларга басмагыз, аяк киемнәрегез белән дип аларны аннан чыгардым. Аннан соң әйтәм, аякларыгызны салыгыз, керегез, аяк киемнәрегезне салгыз, сезгә каршы кеше әйтүче юк, керегез, узыгыз дип. Алар уздылар, bir 10-12 кеше аякларын салып, аннан соң инде bir алып килгән кеше миңа мөрәҗәгать итте дә, менә сезгә ди кагазьләр ди, бу ди без ди bir яктан ди, bir яклы буларак договорны сезнең белән үзәбез ди. Мин аның булды кагазьләрен алдым да өстәгә куйдым. Мен бу дежурный өчен. Аннан соң шул вакытта килеп керде bir полицай майор формасында басты коверга, мен аңа әйтәм, аяк киемегезне салыгыз әле. Ул әйтә, салмыйм ди. Мен әйтәм, тогда ковердан төшегез. Ул әйтә, төшмим ди. Bir тапкыр берничә тапкыр кабатладык та, шулай дип салмыйм дип ул команда берде. Аның артында тора торган полицейскийлар жүгереп килделәр дә, мине өстәр алып чыктылар карга. Аннан соң тотып ыргыттылар инде полиция машинасына. Вот шуның белән эләктереп алдылар. Bu килешүгә төгәллек кертегез әле. Бу килешү чыннан да вакыты чыкканмы? Юк. Килешү ул атала договор о безвозмездном пользовании дигән. Ул сентябрь аенда 2004 елны төзелгән, 5 ел срогы. Әгәр дә 5 ел дәверендә инде срок ахырында ике яктан да каршылыклар килмәсә, ул автоматически тагын 5 елга озынайта шул ук условияларда. Һәм бу елда шулай булырга тиеш идеме? Юк, ул 2009 елны уже продлеваться итте, 2014 елның сентябрына тикле. Әмма Рәсәйдә 2008 елны закон кабул ителгән иде. Ничек госимущество бирелергә тиеш арендага. Шул закон буенча 2010 елны Казанның мэриясе администрациясе постановление кабул иткән. Ничек Казанда имущество бирелергә тиеш арендага. Ул прокурор янәсе мин постановление, суд постановлениесе буенча гына белдем. Безне арестовать иткән постановление буенча янәсе Казан прокуроры мэрияга мөрәҗәгать иткән. Казанский комитет по земельным и имущественным отношениям дигән комитет бар. Шуңа мөрәҗәгать иткән янәсе сез ул договорны мәчет буенча янәсе Рәсәй законына төгәл китерегез дип. Закон була, постановление буламы? Әгәр дә ул якларның хәлен начарлата икән, ул конституция буенча обратной силы не имеет. Аңа карамастан алар инде шундый закон керткәннәр. Видимо, үзләренең эшләрен законлаштырмакчы булганнар. Шул постановлениен алып, прокурордан представление алып, янәсе комитет земельных и имущественных отношений полицияга, начальник УВДга мөрәҗәгать итә. Янәсе миңа көч бирегез, тегеләрне алып ташларга мәчеттән. Ягъни бу җир инде Казан шәһәренеке саналаймы? Казан шәһәр, бу мәчет Казан шәһәренең миллеге. Ул арендага гына безгә бирелгән, безвозмездного польза дигән. Хәзер менә biraz лирик шигенеш ясап алыйк. Мәчетне бит халык төзегән. Аның әле кызык бар бит. Бу ягы аның 71 метры бирелгән безнең мәхәлләгә, 47 метры бирелгән духовный управлениегә. 2006 елны бирелгән. Аңа ул договор буенча монда духовный управление мусульман бармакка бер нәрсә сукмады. Ә безнең мәхәллә кергән вакытта ул якта булган зур казан кайната торган. Ул казанны сварка белән кискәннәр, бүлгәләгәннәр, алып чыкканнар, ул ягында ремонт ясаганнар, тышлаганнар, бөтен яктан ишен, тышын тышлаганнар. Шулай итеп кулланганнар ул ягын, мәчетнең ул ягын. Аңа карамастан ул безнең миллек. Әгәр дә инде булса договор о безвозмездном пользовании дигән ясалган өлешен безнең бер кадагы да безгә керми, ә теге якта ремонт ясаган ансы безнең миллек, мәхәллә миллеге дип атала. Аның өч спорный вопрос. Аңа карамастан алар сайлаудан чыгарып ыргыттылар. Хәзер сез ни эшли аласыз? Сезнең кулда нәрсә бар? Закон таләбендә шулай. Инде документлар бармы сездә? Бездә бөтен документлар бар.
Менә нәрсә дип аңлатмакчы булам мин, әгәр дә безнең шаһидләр, то есть телезрительләр әгәр дә тыңлый калсалар инде. Шул мәсьәләне китермәкче булам. Әгәр дә бер кеше белән икенче кеше договор төзегән икән, фатирны снимать итәргә дип, хуҗасы, әгәр дә бу фатир снимать иткән кеше договорны буза калса да, хуҗасы полициягә мөрәҗәгать итеп, участковый чакырып, тегене көчләп чыгарырга алмый. Обязательно бирергә тиеш гариза судка. Суд карары рәвешендә судебный приставларга алып бара исполнительный, шулай гына чыгарырга мөмкин. Один к одному. Әгәр дә безнең нинди дә булса, безнең тәртибебез таләпкә туры килмәй икән договор буенча, Казанская администрация или комитет по земельным и имущественным отношениям арбитражный судка бирергә тиеш иде. Ул договорда каралган. Суд карары кабул булырга тиеш. Исполнительный лист и судебный приставлар килеп безгә көн бирергә тиешләр. Ничә көндә без моны азат итәбез. Бу эшләрнең берсе дә эшләнмәде. Берсе бер юк. Аларның эшләре төгәл килмей Уголовный кодексның, Җинаять кодексының 2 маддәсенә. Ул атала урысча әйткәнчә самоуправство и злоупотребление должностными положениями. Полномочиями. Бу милек буенча күпмедер сөйләдегез. Хәзер инде идеологик якка күчик. Мәхәллә гаепләнелә бит инде күпмедер мәсьәлә мәгълүмат чараларында, рәсми мәгълүмат чараларында Хизбут Тахрир төркеме дип, төркеменә карый дип һәм шундый экстремистик, радикаль карашлы дип, сез менә юрист буларак ни диярсез? Мин аны юрист буларак кына түгел, шәхси кеше буларак та әйтмәкче булам. Алай дип сөйләүчеләр, әгәр дә сөйлиләр киләсе икән, ул кешеләргә медик кына булышалар, психиатр. Психиатрга мөрәҗәгать итсеннәр. Алар булышсын ул андый кешеләр. Алар аны Рөстәм хәзрәтнең чыгышларыннан чыгып бәялиләр бугай кайберәүләр. Рөстәм хәзрәтнең чыгышларын карасагыз, ул бер кашан да радикал әйберләр әйткәне юк. Байракка карапмы, башка ниләр буенча карапмы, алар янны инде сузып, тартып, теге шул якка итмәкче булар. Ну бит монда Рөстәм хәзрәткән түгел, монда 30 кешедән торган мәхәллә. Рөстәм хәзрәт әле ул имам хатипның помощнигы буларак кына монда. Ул 30 кешенең бер кешесе генә. Ну бит 29 кеше андый эшләр белән шөгыльләнмәй, ясә әгәр дә. Тогда барысына да уголовный эш ачсыннар. Миңа да башкаларына да. Хәзер ничек сез менә бу топны ничек чистартагамы соң инде бу сүзне юк итәргә? Ягъни Хизбут Тахрир дип масса күләм рәсми мәгълүмат чаралары үзләре арттыралар, күпертәләр, әйеме? Закон буенча средства массовой информации дигән закон бар ясаймыйки. Без шул нидән законнан чыгып, һәрбер КЗН буламы, ТНБ буламы, эфир буламы, аларга хәзер мөрәҗәгать иттек. Беренче 46-6 маддәсенә таянып, без гариза бирдек, безгә җавап кайтарырга вакыт бирегез. То есть телевидениедә әле җавап килмәде. Икенчедән инде без аларга Сез кайчан җибәрдегез аларга бу үз кулларым белән язуларны арестка тикле. Сезне кулга алганча. Да, мин арестовать иткәнче үз кулларым белән итеп бирдем. Аннан соң хәзер инде аны да вакыт бирмәсәләр, шул ук законга таянып, судка бирәбез о защите чести деловой репутации шул рәвешкә. Аннан соң карарбыз, суд ише карар чыгарыр. Но әгәр дә шул постановлениедән чыгып, кабул иткән безгә арест буенча постановление чыгып, судка да ышаныч бик әз. Бик әз.